Балалар лидерынан башлыйбыз. Казанга без игрушек төркеме килде. Аларның җырлары социаль телләрдә 100 миллионнан артык карау җыйган. Мәскәү кызларын Казан ничек каршы алды? Алар белән Самина күреште. Сәлам дуслар, эфирдан тираж репортаж. Социаль телләрдә 100 миллионнан артык тыңлау. Иң шәп музыкаль төркем премиясе номинантлары. Радиодагы хит-парадларда җиңүче. Кемнәр дисезме? Без игрушек төркемендә җырлаучы Кира, Аня һәм Ксюша. Киттек танышабыз. Это песня на репите. Громкость выше поднимите. Девочки, привет! Как настрой? Волнуетесь? Не очень. Я не волнуюсь, потому что мы очень часто выступаем, и нам это очень нравится. А, может, у вас есть какие-то ритуалы перед выступлениями? Да, у нас есть ритуал перед выступлением. Мы так вот делаем круг и говорим раз, два, три, и у нас всегда получается удачно выступить. Класс. А почему ваша группа называется «Без игрушек»? Вы что, не любите играть в игрушки? У нас, конечно, игрушки есть, но вообще это больше означает, что у нас нет времени на игрушки. Мы выступаем, и еще в нашей первой песне есть строчка «Все серьезно». Без игрушек. Серьезно. Без игрушек. Я знаю, что вы снимались в сериале «Универ» 13 лет спустя. Расскажите, что вы там делали? Мы там играли роль самих себя и просто выступали с нашими песнями. С концертами вы побывали в разных городах. Какой выезд запомнился больше всего? Наверное, это было Абу-Даби. Это мы выступали за границей, было очень классно. Есть ли у вас музыкальные кумиры, на которых вы ориентируетесь? Егор Крид. Анна Фелисина. Наверное, это Ваня Дмитренко. Я слышала, что у вас есть собственное шоу, и вы там используете нейросеть. Можете поподробнее рассказать, пожалуйста? Мы переделываем, мы закидываем в нейросеть жанр и текст нашей песни. И он ее поет, нашу песню, в каком-то другом жанре. Сколько вы игр сыграли в своем шоу «Игры без игрушек»? Мы сыграли более 90 игр, и ни одна из них не повторяется. А в глазах сердечки, косички и колечки. Кызлар кайфымны бик күтәрделәр. Яңа җырларын көтеп калам. Сезнең белән Сәминә булды. Хош-хош. Галескар Камал театры яңа премьера белән сөендерде. Балаларга Шүрәлене көттегезме спектакль чыгардылар. Урман иясенең яңа маҗараларын сулу күреп кайтты. Бу мин, Сылу. Ә минем янымда башка тамашачылар. Хәзерге вакытта мин Камал театрында спектакль карыйм. Башкалар да мин дә спектакль ничек тамамланачагын белми. Тик яхшылык җиңәргә тиеш. Һәр татар баласы Шүрәленең дәвамын беләсе киләдер. Минем дә Камал театры күп сорауларга җавап тапты дип уйлыйм. Спойлерларсыз гына сезгә Шүрәлене көттегезме спектакль турында сөйләрбез. Бу әсәр бутылсынча яңа баштан язылган, теге яңа биттән башлап язылган, яңа сюжетлы, яңа әсәр. Ләкин шулай да ул ниндидер менә теге татар халык әкиятләрендә, шул ук Тукай әкиятләрендә, башка авторларның әкиятләрен дә искә төшерә. Шүрәле образы куркыныч түгел, киресенчә, ул ярдәмчел. Тыштан кырыс булып күренсә дә, ул мәрхәмәтле зат булып чыга. Минем тарафтан инде шәхсән мин үзем аны явыз дип эшләмәдем. Чөнки табигатьне саклаган, табигатьне яраткан, инде дөнья табигать өчен җанын бирергә әзер булган әйтик Шүрәле, ул берничә дә явыз була алмый. Ә менә бу Илдус абый белән Солиме апа. Алар спектакльнең режиссерлары. Әлбәттә инде бу балалар өчен кызык булыр дип ышанам, чөнки монда әйбәт команда җыелды. Һәм инде менә алык драматургтан алып, композитор, балетмейстер, режиссерлар, һәм инде әлбәттә артистлар. Бу спектакль батырлык турында түгел, ә үз-үзеңне табу турында. Син дә моны һичшиксез карарга тиеш. Эврика! Кутны алдың бит. Нигә кычкырасың? Алабугадагы яңа музейны күргән булсаң, син дә син эшеңнән кычкырыр идең. Шәбминисың? Әйземе нинди? Әйттем бит инде. Эврика. Эшендә мөгъҗиза.
Сәлем дуслар, бүген без уку өчен маҗараларга әверелә торган җирдә, Эврика балалар өчен музей мәгариф үзәгендә. Монда балалар яңа мәгълүмат тупларга гына түгел, дуслары белән шәп итеп вакыт уздырырга да җыела. Беренче модуль ачышлар территориясе. Монда балалар җирдә тормышның ничек барлыкка килгәнен һәм бөек тикшеренүчеләр турында белә алалар. Дуслар, бу муҗизалы кымлык андагы кым гүя җанлана. Карагыз әле, балалар шундый игътибар белән тыңлыйлар. Монда дәрес кенә түгел, чын белем дөньясына маҗара. Белсәгез, безнең үзәктә ничек күңелле һәм тиз вакыт уза. Күрсәгез, ничек монда балаларның кызыксынучы күзләре ялтырый. Бала гына түгел, һәр монда кергән кеше әкияткә чума. Без тылсым чынбарлыкка әверелә торган әкият дөньясында. Монда балалар кызыклы квестларда һәм театральләштерелгән тамашаларда катнаша ала. Әйтәм бит муҗизалы музей дип. Монда хәтта Гагаринның тавышын ишетеп була. Мондагы уен зоналарына игътибар итегез әле. Барысы да балалар өчен эшләнгән. Белем дөньясына рәхим итик. Монда интерактив сыйныфлар 19-нчы гасырдан алып безнең көннәргә кадәр белемнең ничек үзгәрүен күрсәтәләр. Бу гаҗәеп вакыт китабы. Ул сезгә иске мәктәп гимназиядә балаларның ничек матур язганнарын күрсәтә. Һәм ниһаять без технологияләр дөньясында. Киләчәк инде монда. Монда һәркем үзенә кызыклы нәрсә табар һәм вакытны күңелле үткәрә ала. Эврикага лайк куябыз. Музейдан зоопарк юлтабыз. Анда нинди яңалыклар бар микән? Пошый бар. Кыскасы чыгарылышының иң сюжетын карыйбыз. Сәлем, дуслар! Әйдәгез, Казан зоопаркының иң зур җанвары белән танышабыз. Аның исеме Филимон. Ул Азия филе. Сәлем, фил. Безнең филебез әле бәләкәй. Аңа ни бары 8 яшь. Миннән дә кечкенәрәк икән. Миңа бит инде 9. Филләрнең авырлыгы 5 тоннадан артырга мөмкин. Бу бит 4 машина дигән сүз. Фил көнгә 200 килограмм ризык ашый. Шуңа ул шундый зыр һәм көчле. Африка филләре һәм Азия филләре нәрсә белән аерылганын беләсезме сез? Колаклары белән. Африка филләренең колаклары Африка материгына ашаган диләр. Менә гаҗәп, зоопаркларда да хайваннарны төрле күнегүләргә өйрәтәләр икән. Это называется ветеринарный тренинг. То есть во время тренинга мы можем осмотреть любую его ногу, например. Он дает нам ухо. На ушах тонкая кожа и крупные вены. И мы можем взять у него кровь на анализ и можем сделать внутривенный укол. Также во время тренинга он открывает рот. Мы можем осмотреть, как у него меняются зубы. То есть и ротовую полость вообще. Он дает любой бивень, мы тоже можем их осмотреть. Ну и, в общем, вот на это и нацелен тренинг. Тренировка вакытында филне башырга ярам. Шуңа күрә без аны күзәтеп кенә торабыз. Без сезне бүген олы дустыбыз Филимон белән таныштырдык. Әйдәгез, табигатьне бергәләп саклыйк. Бу атна менә шушындый яңалыклар алып килде. Киләсе җомгада күрешербез. Лайклар сездән, яхшы кәеф бездән. Комментарийлар язырга онытмагыз. Тапшыру вакытын онытмас өчен кыңгырауга басырга онытмагыз. Безнең каян табасын беләсездер бит инде. Хуш-хуш!